Gülzada Safiyulina, Татарстанның халық артисті, Қырым Республикасының атқазанған сәнғат ішіклісі, Мұса Жәлиев премиясы лауреаты Gülzada Safiyulina. Ey кең Түрки даласын, Қазан Қырым арасын, Қажи тұрған қаласы, Алтай Сібір барасы, Ноғай елі табасы, Сіз беті көңілім ярасы. Иманны ақлар үшін, халқымны яқлар үшін, Ватаны сақлар үшін, антымны ақлар үшін. Окей. Жырларны яздыру радио комитетта бик ауыр иде. Чөнки бер ай алдан вакыт алырга кирәк. Аннан соң ул вакытка әле гастрольләрдән кайтырга кирәк. Ул вакытта тавышың чиста буламы, юкмы, музыкантлар катнаша аламы, уйный аламы? Шуңа күрә мен әйтәм, әз генә акча эшләсәм, иң беренче эшем итеп үземнең студиямны булдырыр идем. Һәм шулай матди яктан көчем ныгыгач, мин үземнең студиямны булдырдым. Иң беренче хыялым ул минем Коръән тәфсире чыгарырга. Ни өчен Коръән тәфсир? Чөнки Коръән бар, китап бар, анда нәрсә язылган? Монда гарәпчәсе дә, анда минем мөнәҗәтләр дә керде. Һәм ул татарчасын сөйли, аңлатып. Менә бу шушы кассетларны без зур-зур капларга тутырып, төрле җирләргә өләштек. Мәчетләргә, мәдрәсәләргә, ул вакытта башта бушлай, аннары соң инде сатуга чыгардык. Просто не уверен, что на шахисны сүрәтләгәндәйме, бигрәк тә шундый нәфис форматтагы фильм булгач бу инде. Зрительга кешенең ние кызыклы, эчке ние. Ой, противоречие, понимаешь? Адам кеше противоречивый. Булмый ул кеше кемгә бөтенесе дә аңлашылды. Бу тормышта бер шундый алиһәдәй зат, бер шундый святой. Зрительга ул кызык түгел. Алай булмый бит инде. Ну, беләм мин монда. Поэтому монда күрсәтергә кирәк инде живой кешене. Кызым, ризык пешергәндә аны сөйләргә ярамый. Юк, мин әйтмим инде әллә нәрсәләр сөйләргә дип, име? Ну, я имею в виду, нәрсәләр бер-бирләренә әйттең, яшь чакканда дөрес булмаган нәрсәләр. Это понятно. Уже син тере кеше булып күренәсең, уже зритель ышана сиңа. Абай ышанмыйлар алар, понимаешь? Гомер буе мин борынгы моңнар эзләдем. Нинди икән безнең иң борынгы җырларыбыз, иң борынгы моңнарыбыз нинди булды икән? Гастрольләрдә йөри башлагач, мин әбиләрдән җыя башладым мөнәҗәтләр, бәйтләр, борынгы җырлар. Минем кечкенә генә майтафоным бар иде, Хитачи дигән. Шунда үзенең микрофоны белән шунда яздыра идем. Әбиләрдән язып ала идем сүзләрен. Шулай бик күп мөнәҗәтләр, бәйтләр җыйдым. Мөнәҗәтләр ул борынгы заман, иске заман калдыгы түгел. Мөнәҗәтләр алар кешенең менә шушы хаятта, менә шушы заманда, менә шушы мизгелдә нинди кичерешләре кешенең, психологик кичерешләре. Менә шу психологик кичерешләрне ул Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итеп, пәйгамбәргә мөрәҗәгать итеп, ул аңа аңлата, ялвара, аннан сорый, ярдәм итүен сорый. Менә мөнәҗәтләр алар шул. Шуңа күрә ул теге үткән заман гына түгел, ул бүгенге заманда да, бүген дә мөнәҗәтләр язалар. Мин таныйм, кешеләрне танырга өйрәндем. Алланың биргәненә шөкер. Танымыйдым, суқыр ширки шикелле. Барасың да керәсең, барасың да. Әдәм баласы туа, ул суқыр ширки шикелле, ул бер нәрсә белми. Аңа өйрәтсәң генә, аңа остаз кирәк.
Үйретсеңдер. Әти-әнисе надан болса, әти-әнисенең гыйлеме булмаса, ничек кем үйретсен аны? Кем аны алып барып җитәкләп, остаз табып тутырсын кулларына. Шуңа күрә ничек мин аларга үпкәләмим аларга. Алар мискиннәр тоже, аларга кирәк, белгәнеңне бирергә, өйрәтеп калдырырга кирәк. Мин уйлыйм, хатын-кызның үз урыны булырга тиеш гаиләдә. Хатын-кыз ничек кенә ни булса да, ничек кенә уңган булса да, ничек кенә акыллы булса да, ул барыбер ир кеше була алмый. Менә шуны ничек безгә балаларга өйрәтергә, кичкенәдән кызларга ничек шуны өйрәтергә? Бездә бу гыйлем юк. Бездә булган ул. Теге нидә булган ул, кызым? Ул гыйлем Өйрәтмиләр, аны мисал итеп үзләренә. Күрәсең, күреп кенә, әти-әнисенең мисал итеп күрсәләр, күреп кенә. Мин гаиләдә, мәсәлән, ир кеше булмадым. Гәрчә миңа бик күп ирләр эшендә тартырга туры килде. Чөнки ялгыз калгач, ирем үлде. Улар миңа ялгыз калгач, ирләр эшендә, хатын-кыз эшендә эшләргә туры килде. Резидә белән генә бераз бар, чөнки Резидәне мин интернатка бирдем. 10 яшында укырга музыка мәктәбенә. Мин гастрольләрдә белдердем, шуңа күрә Резидәнең бераз миңа үпкәсе бар, шул буенча. Изге матур ана телебез. Bu yerden daha bir yanadan başladı. Давай. Büyük Tatar'dan. Давай. Büyük Tatar. Давай. Hey Tatarlar, hey Tatarlar, җирдә мәңге яшәр халык без. Hey Tatarlar, яшем булып яшнәр халык без. Матым. Ой canım, kiri kışaklıyım. Oy Fazıl, oy canım, oy Dağır. Mesajlar plastingisi. Nasıl münecetler? Gülcəgəpən 93 yılını biz bir qırıltayda bilə bitkəniyi. Elbette mi? İnşallah. Münəsinin imzanlarına 93 yıl yazılan. Ben bunda seni izleyeyim deyip jüriyim indi. Ömür boyu. Seni izlep jüriyim indi. Bile izlep taptım. Nihayet. Bismillah. Hoppa. Maşallah. Hop buldum. Gittim özüm yeme. Bitme. Buldu. Олы кеше, аның тормыш тәҗрибәсе бар бит. Ул мин үзен барысын белә дип саный. Яшьләр аның хаталарын кабатламасын, ялгышмасын дип тели. Һәм инде өйрәтә, ничек яшәргә кирәген, үз акылы белән яшәтергә тели яшьләрне. Яшьләр үз акыллары белән яшәргә телиләр. Үз хаталарын башкарырга тормышта. Шулдыр ул төп мин. Konflikt. Olay işleme, bulay işleme, davay mine bulay işle. Her vakit min şuna kengəşlərini ite bireydim. Onlara sinetin kirek mi minga buldu indi. Yalgışırga birsin minga. Şunu söz buldu. Şuna onlara min anladım. Şundan da kirek iken balalarga yalgışırga birge. Yalgışsınlar. Yalgış arqılı düzete. Biz yalgışmadık mı? Biz bir Çünkü her bir kişiye üst tecrübesi kadırlı. Üst tecrübesi olsa. Üst tecrübesi kadırlı. Ömür boyu yalgıştı. Üst tecrübesinden topkan hakikat kadırlı. İyi. Üze. 1999 yılda Kırım'da birinci tapqır Sembika Barıslar deyip festival ütkərdim. O festival nişik tuğdu? Onun ideyası Kırım Tatarları bizniki.
Сібір татарлары біздің Астраханьлар, Ноғайларда, бітінісі түрки халықларыны бірләштіру тіләгі менде туды. Кім аны бірләштіре ала? Аны балалар. Bizim maqsadımız tege jıрлап biyip birinci orunni alı түгіл, балаларның ашарға кім екенлерін, өзлерінің кім екенлерін біліп кетсінler. Қайсысы нинди сәләткә ия, һәм шушы сәләтләрен bu dünyalықта яшәгән вакытта реализовать итәргә. Менә шуның өчен ул Сөембик Кабаристлар фестивале. Американы құллықтан азат еткен президент Абрам Линкольн әйткән, миңа китап бүләк иткән кеше минем иң якын дустым дигән. Американың президенты китапка нинди хөрмәт белән караган. И шуңа күрә мин уйлыйм әле, Американы бүген иң көчле, иң бай ил президентлары шундый булган өчен дим. Кая килеп төштең? Бакчага. Кешенең үтәрде, менә. Менә 2 километрга тотып бара, бурырга. Фазыл, скорость зур түгелме? Юк, менә бит әкренләп төшә. Беренче шкан кешенең инде шулай бәләкәй таудан гына инде. Инде иң зур мирас ул тәрбия. Әлбәттә ул тәрбия. Бала анадан тулы иман белән туа. Тулы иманны ничек сакларга соң? Моның өчен без Аллаһ Тәгаләгә ябышырга тиешбез. Ул кушканча, аның китабы Коръән кушканча, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям хадисләре кушканча яшәргә тиешбез. Безгә шунда кайтасы. Алла берсәм, менә шушында дип урынны куйдым инде мен иншалла. Менә монда кадап куйдым. Улым белән шушында рядом булам. Күрәсең, хатын-кызга сабырлык күбрәк бирелә торгандыр, чыдамлык күбрәк заманы икенче, халык икенче. Ул вакытта без бердән булдык. Ул вакытта бер күлмәкне икебез кидек, бер шабатаны икебез кидек. Хәзер һәрбер бала саен бүлмә кирәк, һәрбер бала саен хәдә машина кирәк, һәрбер бала саен хәдә йорт кирәк, квартира кирәк. Менә нәрсәгә китте дөнья. Хәзер хөрмәтле авылдашлар, кайткан кунаклар, якташыбыз халык артисты Гөлзада апа Сафиуллинаны каршы алабыз. Көчле алкышлар белән. Ура! Assalamu alaykum, hurmatli yurtdoshlarim, hurmatli millatdoshlarim. Bayram bilan sizlar. İsenlik, sağlık, tinchlik, iminlik bo'lsin. Big zo'r rahmat Gulzora apа. Bayram bilan, bayram bilan. Yaratamiz. Hamma yaxshishmamasdan istalakka deb sizga ko'p beraveramiz.
Biter, mene. Üzüp bitersin, mene. Üzün, mene qaral, tut iki kolunu mene. İyi tart üzüne. Şoşa mene Tart, iyi. rukovodящая. İyi. Tut. Утырдым, міне. Mene, началай şu barasın, mene. Все, ага. Все болды. Утырам, как раз bu меңа яхшы. Поехали! Рәсім не үшін мен ғұмыр бойы сиыр сауырға риза болмадым. Мен оқисым келді. Тыңламаның ішен киттің де бардың шәһәрге оқырға университетінен башқа. Оқуға киттім. Bu енді бұдай уақыт ярдилердің әкімі. Кетмеген болсам, қалған болсам мен ауылда. Кім болар ем? Так что сенің оның да тыңламаған әтті сөзін. Сәлем. Жаным. Өзіңде уверенность? Өзіңде не бола? Битімді бұяның там. Сен бұямасаң. Испорчу тебе кадр. ربك بأصحاب الفيل ألم يجن قائدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترمهم بحجارة من سجيل فجعلهم قاسم مأكول. Міне тілні аттылар орысша yaşayız қазір. Yaşa орысша. Мұны нешікті болса бір күйлерге керек. Полное уничтожение бара. Полное уничтожение. Siz аны сезмейсіз, біз аны сеземіз. Мен шондай қорқыныш алдында тұрам бүгін. Динде біте, тілде біте, ватанда біте. Значит, бізде масса болған, ну, по сути, по логике. Масса болсаң, ағап кет содан жаханнамға. Ладно, сен аңламайсың мен нәрсе. Аңлайын мен? Аңлайым. Тыңла алайсың. Аңламасаң. Тыңла, аңламасаң. Ғаилә турында сүз бара. Аңлайсыңмы? Тігінде ішләмейлер, мұндағылар бұлдыра алмай, міне мұнда бұлдырырға тиіш. Татар тілін үйренесің ме? Оқисың ме? Үйренесің ме? Мектепте үйренесің ме? В школе учишься, да? Идемте, лошадочки туда. Можно, да? Muradına düşman girişmez, kirdelerni yırıp çıkarmız, gurur Tatar halkı baş inmez. Hey Tatarlar, yaşın bulup yaşner halk biz. Hey Tatarlar, şiir demekle yaşar halk biz. Hey Tatarlar, yaşın bulup yaşner halk biz. Hey Tatarlar, şiir demekle yaşar halk biz. Zor büyük millet. Zor büyük millet bitip bara. Ayda kızım, yaşasın bizden millet. Yaşasın bizden din. Yaşasın bizden til. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Бақытлы бол еді, міне. Ұшып кетейік. Бақытлы боламыз. Кім екенімізді білсек өзіміздің. Өзіміздің кім екенімізді білмесек, бақытлы болмайыз. Бақытны күтесі жоқ. Çünkü bizni şulay iteler. Olarga iş gerek, şulay iteler. Şulay işleyler. Biz özümüzün kim ekanimizni bilsek, bizni bir narsada işletem. Bundan iş geldik. Allah bizni iş yarattı. Biz Allah'a Teala yanına şulay gidemiz. Biz şulay giderge deyiş. Saklap tilinde, dininde, vatanında saklap biz giderge deyiş. Allah'a Teala'ya. Aşkmayım. Yarar. Ey Rabbim, bir bizge bir nindi de dalilsiz
Мақсатны күрсәтүче нурлы акыл. Бир безгә, балаларыбызга бир. Я Раббым, нурлы акыл бир, я Раббым. Олы, иң олы мақсат ул безнең Аллаһ Тәгаләгә якынаю. Илаһи әнтә мақсуди, варидака матлуди, ла маъбуда иллаллах, ла мақсуда иллаллах, ла мәвҗуда иллаллах.